Ағымдағы ел башыннан гына да Казан Кремленә миллионның арымнан артык турист келген. Бұл узган ел белән чагыштырганда 200 мең кешегә күбрәк. Кайбер туристлар Татарстанга сәфәрләрен төрле фестивальләр, сабан туйлар, ярминкәләр һәм республикабызның башка күпсанлы һәм мавыктыргыч мәдәни вакыйгаларын уздыру вакыты белән бергә китерергә тырыша. Тулырак хәбәрчебез видеоязмасында. Турларның дәвамлылыгы буенча фикер йөрткәндә Казан белән кызыксыну 2 тапкыр арткан. Әйтик, элек Татарстан башкаласына 1-2 көнгә килгән булсалар, хәзер бу вакыт уртача алганда 4-5 көнгә җиткән. Чит ил һәм Россия сәяхәтчеләре Казан Кремленә түгел, башка истәлекле урыннарны да карарга омтыла. Тагын Болгарга һәм Зөя утрау шәһәренә барырга кирәк. 2022 ел башыннан гына республиканың истәлекле урыннарында элеккегә караганда 50%-ка күбрәк турист булган. Өстәвенә күп кенә туристлар сәфәрен фестивальләр, ярминкәләр, тарихи реконструкциялар белән бергә үткәрергә тырыша. Августа будет проводиться международный фестиваль. 13 һәм 14 августта Бөек Болгар Урта гасыр орышы халыкара фестивален уздырабыз. Болгар биләмәләрендә үткәрелә һәм ул Россиядә иң масштаблы тарихи реконструкцияләрнең берсе. Халыкара джаз музыка фестивале узачак концертлар 4, 11 һәм 19 августка кадәр билгеләнгән. 28 августтан түгәрәк уен бөтен Россия татар фольклоры фестивале башлана. Тагын бер яраткан фестиваль Зәядәге Том Сойер Фест фестивале. Мы обычно говорим о фестивалях, которые там вот. Без гадәттә килдем күрдем фестивальләренә чакырабыз. Мин исә барысында Зәядәге Том Сойер фестиваленә чакырам. Үз иҗатыңны да күрсәтергә мөмкин булган төгәл кызыклы акция. Алабуга гадәттәгечә 5-7 августта бөтен Россия Спас ярминкәсендәге кунакларны кабул итәчәк. Узган ел аенда 10 мең кеше булган иде, ә бу ел тагын да күбрәк көтелә. Более 90 аттракционов будет работать, 37. 90-нан артык аттракцион, 37 ишегалды рестораны эшләячәк. Һәм әлбәттә бу көннәрдә безнең барлык туристик күргәзмә объектларының 17-се дә эшләячәк. Дина Нәҗметдинова, Инна Данилова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.